Шәймиев ала. Рәхим итегез бөтен зал өчен. Хөрмәтле делегатлар, Газиз милләттәшләребез, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургали улы, безнең барчабызны да бүгенге истәлекле дата, Бөтендөнья татар конгрессы төзелүгә 30 ел тулу белән барыгызны да тәбрик итәм. Исәнлек, саулык телим. Билгеле булганча, 90 нчы елларда җәмгыятьне үзгәртеп кору шартларында Россия Федерациясе үз хокукларын киңәйтү турында декларация кабул иткәннән соң, моны онытмаска кирәк безгә, безнең республикабыз Татарстан беренчеләрдән булып, озакка сузмыйча, үз вәкаләтләре турында декларация игълан итте. Әгәр дә шул вакытта шушындый карар кабул ителмәгән булса, безнең бүгенге киләчәгебезне күз алдына китерүе җиңел булмас иде. Моны инде теге әйтәдер бит, эшләгән кеше белә. Ул шундый вакытта Татарстан Рәсәй СССР алдында үзенең таләпләрен куйды. Нинди вәкаләтләр кирәк? Ә инде Татарстан ул вакытта куйды һәм кабул итте бер тавыштан. Диде Дәүләт Советында. Нәрсәләр җитми Рәсәй каршында? Инде ул вакыттагы, дөресен әйткәндә, республикалар, өлкәләр, ну, барысына да инде әле кем ул чорда яшәде, аның нәрсә икәнен бик яхшы белә. Шул форсаттан файдаланып, 30 ел элек без, татарлар, үз тарихыбызда беренче тапкыр бөтен дөньяда тарихи ватаныбызга җыелдык. Без ул чакта очраштык, күрештек, ул онытыла торган хәл түгел, татарның милләт буларак исәнлегенә бер-беребезгә карап ышандык. Ул чакта безгә Конгрессның җиңел җыелу факты һәм рухи бердәмлегебезне раслау бик мөһим иде. Беренче корылтай, Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитетын оештырып, үз бурычын үтәде дип әйтәсем килә. Аның беренче җитәкчесе Индус Ризак улы Таһиров безнең өметләребезне аклады дип саныйм. Халкыбыз тарихын барыбыздан да яхшырак белә торган күренекле галим үзенең милләт каршында җаваплылыгын тоеп эшләде. Моңарчы күрелмәгән яңа, гаять җитди гамәлне башлап җибәрү, оештыру һәм җайга салуны чын мәгънәсендә гыйлемле, булдыклы, көчле кеше генә булдыра ала иде. Мәгълүм ки, татарларны берләштерү җиңел булмады. Индус Ризатович бу Хәлләрдә түзгәнең өчен, ерып чыкканың өчен син үзеңнең вазифаңны лаеклы үтәдең. Рәхмәт сиңа. Барлык халыкларга да ихтирам рухында дустана узган беренче Бөтендөнья татар конгрессы башка республикалар өчен дә, дөресен әйтергә кирәк, ул бит яхшы үрнәк булды. Конгресс сайлаган башкарма комитет бик абруйлы милли иҗтимагый үзәккә әйләнде ул чагында. Хәзер уңышлы дәвам итә. Башкарма комитет үзенең җитәкчеләре, инде әйткәнемчә, Индус Ризак улы Таһировтан, аннан соң Ринат Зиннур улы Закировтан уңды дип уйлыйм. Мәгълүм булганча, хәзерге вакытта алар эшен Милли Шура рәисе, хөрмәтле Васил Шәйгразиев һәм башкарма комитет җитәкчесе Данис Шакировлар дәвам итәләр. Әйдәгез әле, сезгә чын күңелдән рәхмәт белдерәм. Беренче корылтайда мин конгрессны Җир шарында көн күрүче татарларны берләштерүче, барлык татарлар исеменнән рәсми сүз әйтә алучы һәм олы вәкаләтле мәҗлес дип белдергән идем. Менә ничек кенә булмасын, ничек кенә килеп чыкмасын, үз сүзебезне шушында җыелышып, бөтен дөньяга әйтә алабыз. Бу, әйтәсем килә, зур җиңү. Бу тыныч юл белән, инде дөресен генә әйткәндә, үз горурлык хисләреңне күтәреп эш итү. Ул безгә көндәлек тормышыбызда һәм рухи һәм көндәлек тормышыбызда эшләргә көч бирде, бирә. Ул мәлдә халык, барлык депутатлар моны алкышлап хуплаган иде. Ул шулай да. Шуннан соң бер шигебез дә калмады. Үзебезнең тарихи дөрес эшкә тотынуыбызга беренчеләрдән булып инандык. Без сезнең белән тулаем татар милләте турында уйларга, Татарстан бөтен татар диаспораларын берләштерү вазифасын үтәргә һәм Россиянең милли сәясәтенә уңай йогынты ясарга тиеш дигән ул чагында ныклы фикергә килдек. 30 ел дәвамында Конгресс чынлап та эзлекле рәвештә шушы сыйфатта эшләп килә. Киләчәктә дә шушылай шушы юнәлеш белән барырга, үзебезнең йөзебезне сакларга. Бу бик мөһим, чөнки тормыш, дөресен генә әйткәндә, ул сыный барыбызны да. Беренче корылтай барыбызга да көчле этәргеч бирде. Аны уздырганнан соң без кайда яшәвенә карамастан, тулаем татар милләтен кайгырткан мөһим чаралар күрүгә керештек. Татарстан Республикасының шул ук елның ноябрь аенда кабул ителгән яңа Конституциясендә Махсус ундүртенче маддә барлыкка килде. Анда Татарстан Республикасы Татарстан Республикасының читтән яшәүче татарларга милли мәдәниятне, телне үстерүдә, аларның үзенчәлеклеген саклап калуда ярдәм күрсәтәчәк диеп төп законга язып куйды. Һәм без аны, Аллага шөкер, тормышка ашырып барабыз. Республикабыз, Татарстан тотрыклы үсеш чорына аяк басты һәм, дөресен генә әйтергә кирәк, Рөстәм Гаич үзе монда, республикабыз илдә күп күрсәткеләр буенча беренче урында бара. Һәм әйтергә кирәк, значит, киләчәктә дә шундый уңышлыклар дәвам итсеннәр. БДБның һәм Россия төрле республикалар һәм өлкәләр белән килешүләр төзегәндә, шул өлкәләрдә яши торган татар халкы мәнфәгатьләрен күздә тоттык. Әле мондый шартнамәләр бит ул чагында беренче мәртәбә дөньяга дөнья күрделәр. Безнең әлеге юнәлештә фикеребез билгеле һәм ул хәзер дә үзгәрми. Татар кешесе үзе яшәгән, эшләгән һәм салымнар түләп барган җирдә, бу бик мөһим, үзен ирекле хис итәргә, телен, гореф-гадәтләрен, динен саклау өчен кирәкле мөмкинлекләргә ия булырга тиеш. Кеше барлыкка килгән, дөньяда яши, эшли, илен ярата. Дөресен генә әйткәндә, бу кыйбладан талпын, без талпай, талп, тайпылмаска тиешбез. Бу исә татарларга БДБ илләрендә, Россия Федерациясендә тупланып яшәү урыннарында тормышларын үзенчә җайларга мөмкинлекләр ача. Бу, дөрес юл, туры юл. Эшләп, аның рәхәтен күреп, бердәм матур иттереп яшәп, бу сәясәтне киләчәктә алып барырга кирәк. Без моның белән үзебезнең бердәм халык икәнне күрсәтәбез. Әле ничек иттереп күрсәткән булыр, ничек килеп чыгар иде менә шушындый очрашулар, менә шушындый, дөресен генә әйткәндә, инде кыю чыгышлар. Нәкъ менә шул чорда республика төпле милли сәясәт һәм икътисад реформаларын гамәлгә ашыруның халыкка кулай юлларын сайлау нәтиҗәсендә, мин әйтер идем, ул барыбызның да, шул ук вакытта Татарстанның да абруен күтәрде һәм күтәрә. Бу уңайдан без милләтебез яшәешенең нигезен хасил итә торган төп юнәлештә бик олы бер җиңүгә ирештек. Бу, милләтебез өчен тарихи җиңү. Без татар халкына карата тискәре карашны, тарихи вазгыятьне үзгәртә алдык. Бу җиңел эш түгел. Дөньяда, ә бигрәк тә инде безнең тарихыбызны ныграк белгән очракта бик ачык аңлашыла ул. Дөресен генә әйткәндә, татарлар артыннан гасырлар буе татар-монгол золымы дигән күләгә бит сөйрәлеп килде. Шөкер, узган гасыр ахырындагы үзгәртеп кору елларында Рәсәйнең бердәмлеген саклап калып, аны тагын да ныгытып, үз йөзебезне югалтмыйча, күп милләтле Рәсәй халыклары омтылышына тәңгәл сәясәт алып барырга акылыбыз җитте. Нәрсә булыр иде, әгәр дә Татарстан иң болганчык елларда, инде СССР таралган чакларда, башка сәясәт алып барган булса? Дәвамы икенче Без бит бүлектә. бик көчле халык, без бит күп. Без әйтеп.